Бүгінгі тапшыруның 2 құтлау сәләмен Ирак, Мәскәү шәһәренә юллыйбыз. Илебез башкаласында гомер кичерүче якташыбыз Фирүзә Шамил кызы Хансевярова бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен каршылый. Матур юбилее белән аны абысы Камил, апасы Асия, кызы Гөлназ, улы Рафаэль үз гаиләләре белән, энесе Фәрид, тормыш иптәше Венера, кызлары Регина һәм Диана котлыйлар. Бер карында яткан апа-сеңелнең ни кадәр көчле булган җан һәм кан бәйләнешен аңлатып та бетерә алмаслык. Безнең дә бәхетебезгә кадерле кешебез, сеңелебез, апабыз бар. Ярты җаныбыз, сердәшчебез, ярдәмчебез, авырлыкларда таянышыбыз, шатлыкларны бүлешүчебез син ул Фирүзә. Менә синең матур юбилеең. Бу бәйрәмеңдә ихластан бәхет телибез. Эшеңдә уңышлар һәм җиңеллек булсын. Саулыгың синең нык булсын. Туган якларга ешрак кайтып, аралашып яшәргә насыйп итсен. Бел, ниләр генә булмасын, без сине нык сагынып, хөрмәт итеп һәм яратып яшибез. Сеңелемнең юбилее бу соң бәйрәм түгелме? Бәйрәмнәрнең дә бәйрәме. Нык җылыта күңелне. 55-ң тулды менә. Кай ара вакыт узган. Балачакның сурәтләре альбом эчендә тузган. Үсеп җиттек әкрен генә, картаерга өлгердек. Күпме шатлык, кайгылардан бергәләшеп кичердек. Алда безне гомерләрнең көтә бик матур чагы. Бәхет, шатлык, уңышлары, сөенеч көтә тагы. Уфтанма карап борылып узган гомерләреңә. Риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Кытлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Кадерле Фирүзә Шамиловна, якыннарыгызның теләкләренә без дә чын йөрәктән кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Сөйләшеп булмый туеп, рәхәт икән яшәүләре, туганлык хисен тоеп. Якын туганнарың булу,
Чираттагы кытлау хатын сезгә Фирүзә Шамилевна багышлап, якыннарыгыз, сеңлегез Фәридә, улы Рамил, килене Лилия, оныгы Булат, кызы Альбина, кияве Ринат, оныгы Усман язганнар. Кадерле безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук, бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең өчен һәммәбез белән дә көтеп алына торган. Чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче туганыбыз. Без беләбез, гомеребездә нинди генә авырлыкларга юлыксак та, син иң беренче ярдәмчебез булдың. Сиңа апам, минем бөтен моңзарым, бар кайгы шатлыгым да, серләрем дә сыя. Туган ягыңнан еракларда яшәсәң дә, күңелең синең һәр чак анда. Синең өчен туган үскән җир изге булып санала. Без һәммәбез дә синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Матур киңәшләрең, якты теләкләрең өчен рәхмәт сиңа. Яшә кадерлебез, бәхеткә күмелеп, көн саен шатланып һәм көлеп. Яшә апабыз безне сагынып, без яшәрбез, хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек апа җирдә юктыр. Бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип уфтанып, авыр син сулама. Гомерләрнең әле уртасы бит. Алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын якыныбыз туган көнең. Бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә алып килсен. Хөрмәтле Фирүзә Шамилевна, ихластан сезне гүзәл туган көнегез белән котлап, ягыннарыгыздан музыкаль бүләк сезгә юллыйбыз. Бәйрәмнәрегез котлы булып, үзегез бәхет шатлыкка төренеп яшәгез. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам.
барсың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.